Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гайцин алга таба койбер темалар турында кыскача. Яңа уку елы башлана, баланы мәктәпкә әзерләү күпмегә төшәчәк. Маскировка шелтәрләре үрү, марля бәйләү эшләре ясау буенча мастер-класслар оештырдылар. Ярминкә җәелдерелде. Шалда Татарстанда Җәй республика программасы дәвам итә. Татарстан Республикасының элекеге мәгариф һәм фән министры ришвәт алуда һәм хезмәт вәкаләтләрен арттыруда гаепләнә. Энгел Фаттаховка карата җинаять эшен тикшерү тәмамланды. Исегезгә төшерәм, чыгарылышларда без вазгыять үсешен күзәттек. Тикшерү версиясе буенча 2018-2020 елларда подряд килешүләренә кул куюда ярдәм иткәне һәм вакытында түләгәне өчен Актаныш районының элекеге башлыгы төзелеш компанияләренең берсеннән үз йортын реконструкцияләүгә акча ала. Ул 14 миллион сумга бәяләнә. Ул тагын нәрсәдә гаепләнә? Алдагы материалда сөйләрбез. Татарстан Республикасының элекеге мәгариф һәм фән министры һәм Актаныш районының элекеге башлыгы Энгел Фаттахов подряд килешүләре муниципаль контрактлар төзүдә ярдәм иткән өчен эшмәкәрләрдән ришвәт алуда гаепләнә. Тикшерү версиясе буенча булар барысы да 2015 елдан 2022 елга кадәр булган. Ришвәтнең гомуми суммасы 26 миллион сумнан артык тәшкил итә. По версии следствия, обвиняемый, являясь заместителем премьер-министра Республики Татарстан и министром образования и науки Республики Татарстан, превысил свои должностные полномочия, потребовав от директора общества с ограниченной ответственностью Шишмя передать имущество на сумму свыше 157 миллионов рублей аффилированной фирме. 2021 елдан 2022 елга кадәр Энгел Фаттахов бер фирмадан муниципаль милекне аренда килешү төзүмичә файдалануга тапшырган өчен ришвәт алган. Зыян күләме 4 миллион сум тәшкил иткән. В рамках расследования уголовного дела проведены более 50 обысков и выемок, 11 оценочных и 2 строительно-технических судебных экспертиз. Допрошено более 170 свидетелей. В целях обеспечения исполнения приговоров в части гражданского иска и иных имущественных взысканий наложен арест на имущество обвиняемого, его супруги и ООО «Агрофирма Чишма» на сумму более 173 миллионов рублей. Татарстан прокуроры Альберт Суяргулов гаепләү бәяләмәсен раслады. Эш карау өчен судка җибәрелгән. Лилия Гайцина, Эльмира Гайнетдинова, Яңалыклар. Яңа уку елы башланырга әз вакыт калып бара. Чалалар балаларны мәктәпкә җыя башлады. Төп чыгымнар булып ел саен форма һәм рюкзаклар кала. Малайлар өчен костюм 2000-нән 15 мең сумга кадәр төшәчәк, кызлар өчен сарафан 5 меңгә кадәр. Безнең төшерү төркеме базарга чыгып, балаларны мәктәпкә әзерләү күпмегә төшәчәген белеп кайтты. Сатучылар сүзләренчә, мәктәп формасының бәясе узган ел дәрәҗәсендә калган. Мәсәлән, сарафан 1200 сумнан 5000 сумга кадәр, блузка 500 сумнан 3000 сумга кадәр, егетләр өчен күлмәкләр 300 сумнан 3000 сумга кадәр, костюмнар 2000-нән 15000 сумга кадәр сатып алырга мөмкин. В этом году у меня цены не изменились. Сарафаны 2300 стоят, брюки от 2000 до 2500, юбки так, сама уже сейчас. Юбки 1700 стоят, брюки вот они, школьной формы у меня 2300, пиджаки 2600, 2700, есть короткие, есть длинные. Такая 2500, такие подлиннее платьишки, тут закупка дороже, эти платья идут 2700. Воротнички все отстегиваются, стираются, ну как бы это цены прошлого года, потому что покупательский спрос упал, мы торгуем по ценам прошлого года. Ткани, хлопок, вискоза, чтобы все дышало, длина разная, модели разные. У нас цены на рубашки не поднялись, продаем так же, как в прошлом году. Детские идут от 500 рублей. Подростковый от 900 рублей. Рюкзакларга да узган елга бәяләр сакланып калган. Сатучылар сүзләренчә, башлангыч сыйныфларда ортопедик аркалы модельләр аеруча актуаль. Мондый букча якынча 3500 сумга төшәчәк. Примерно цена 3000 в этом году. Скидки у нас хорошие, 2700, 2500, 3500, примерно такие цены. Есть также выбор для подростковых, для средней школы. Примерная цена 1500, 2. Сатучылар сүзләренчә, шәһәр халкы маркетплейсларда сатып ала башлаган һәм базарда сатып алучылар ихтыяҗы кимегән. Шуңа күрә мәктәп формасына һәм рюкзакларга бәяләр узган елдан сизерлек үзгәрмәгән. Лилия Гайцина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, шундый исем астында ГЭС бистәсенең 8-нче комплексында күрше фест бәйрәме узды. Чараны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы буенча Татарстанда Җәй республика программасы ярдәмендә оештырып булды. Күршелек фестивалендә маскировка шилтәрләре уру, марле бәйләүчләр ясау буенча мастер-класслар оештырылды. Ярминкә җәелдерелде. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Это наша боевая «Газель». На этой «Газели» с первых дней СВО мы начали возить гуманитарную помощь нашим бойцам. «Газельдә» Илгиз Сагыйдуллин башка волонтерлар белән бергә хәрбиләргә 26 тапкыр гуманитар ярдәм иткән. Сәфәрләр айга 1 тапкыр була. Сугышчылар музейга экспонатлар тапшырды. Алар арасында дошман дроны да бар. Моның астында була мина. Безнең җегетләр рэп белән моны утырталар. Обезвреживать итәләр. Шуның белән исән калалар. И безгә музейга истәлек өчен бирделәр бу квадрокоптерны. Бу әйберләрне һәм аларның тарихларын бәйрәм кунаклары да белә алды. Алар арасында железный кушаматлы хәрби хезмәткәр дә бар иде. Ирод Петропавловск, Камчатскидан чолыга сугышчан иптәшенә кунакка килгән. Мероприятие, да, понравилось, интересно, награждают здесь волонтеров. Волонтерам большое спасибо. Очень много оказывают помощи, соответственно, ребятам, кто находится в зоне боевых действий. Ну и, соответственно, побольше таких праздников надо проводить. Оештыручылар әйтүенчә, күршеләр фестивале кешеләрне берләштерә, чолы халкы дуслаша бара. Общность людей всегда нужна. Если помните, раньше в советские времена мы всегда знали своих соседей, мы всегда дружили. К сожалению, сейчас обстановка другая. Поэтому вот эти мероприятия, они очень создают общность. Люди узнают друг друга, потому что порой даже не знают, кто живет в соседней квартире. Думаю, такие мероприятия очень полезно организовывать. Мне лично очень понравилось, и даже прохожие мимо люди предлагали свою помощь, это очень приятно. Чарада шулай ук хәрби хезмәткәрләргә, шулай ук Чолының актив халкы ярдәм итүче волонтерлары һәм активистларны бүләкләделәр. Күршеләр фестивале дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Колбаса полукопченая домашняя 350 грамм 109,90. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 11 по 16 августа. ТЦ Грин, остановка Глобус.